Хаминде хәзер дуслар безнең уенда иң авыр, иң КВНовский бәйге дип атарга була аны. Ул безнең разминка, бүген ул була фото разминка. Менә бу экранда, тукта, фотографияларны күрсәтмә. Бу экранда инде әлбәттә фотографиялар килеп чыга. Менә бу проектордан командалар шул фотографияларга карап, тиз генә чыгып, микрофонга ниндидер кызык, белмим, комментарийлар калдыра яки атыйлармы ул фотографияны ничектер. Иң мөһиме кызык булырга тиеш. Менә шулай дуслар, ул разминка. Башлыйбызмы? Жюри әгъзалары әзер? Зал без әзерме? Көлөргә без әзерме? Әйдәгез, командалар. 1-2-3 киттек. Башлыйбыз. Беренче фотография. Ага. Аны ничектер зурайтырга буламысын? Рената, ее можно увеличить? Нет? Менә шундый фотография. А утны ярымы сүндерергә зинһар өчен? Световик. Абый. Ут. Абый. Белмим ничек световик татарча була. Так, беренче команда безнең шайтан таяклары, әйдәгез. Бәләкәй чакны искә төшердек. Рәхмәт. Дәвам итә Зяп Лайф командасы. Зяптагы садикларда чыгарылыш кичәсе дуслар. Бу безнең карантин бугай. Әллә, бу бит мин Мәдинә белән бәләкәй чакта. Рәхмәт. Дәвам итә Обана. Люди в черном, начало. Рәхмәт. Һәм инде әлбәттә бу безнең тәкәббүрчләр. Гафу итегез. Слышь, ты че такая дерзкая, а? Менә кем аңламады? Хэштег «Ты что такая дерзкая» дип кертегез, карагыз. Тагын комментарийлар бармы? Командалар, тагын бар бер комментарий. Әйдәгез, Замба командасы. Стас Михайловның бала чагы. Син күбрәк ошагансың Стас Михайловка. Дәвам итәбез. Әйдәгез. Москвич шундай шәп машинаны төшерергә, детонировать итәргә кирәк. Бишара малай. Уеннан соң бәрәләр сине. Тәкәббүрчләр булды бу безнең. Юк, гафу итегез, шайтан таяклары булды. Ярый, минемчә, алыштырырга була картинканы, әйдәгез. Киләсе фото. Шәп, утны да алып куйдылар. Так, Замба, әйдәгез. Кем матур малайсың бу? Нәрсә дисең? Нәрсә? Кемнең малайсың бу? Не поняли? Не поняли, ди. Что, не поняли, что ли? Вы что? Смешно же было. Көлке бит. Ярый, молодец. Афарин, Зяп Лайф. Рәхмәт. Одна брюда, одна любовь, кас-кас, шики-шики. Рәхмәт. Дәвам итәбез, Обана. О, губ твоих конфетный вкус. Рәхмәт, Обана. Әйдәгез, тәкәббүрчләр. Син китмәдең әле тәкәббүрчләргә, что ли? Карантин ае. Алла, мәхрүсә куя булай бизәнеп киттең син. Рәхмәт, карантин. Әйдәгез, тәкәббүрчләр. О, Snoop Dogg, син шоли? Рәхмәт, шоли. О, бу бит мин косметологиядан соң. Рәхмәт, нинди команда булды бу дуслар? Карантин? Гафу итегез. Танымадым. Шамкайның ите ди Рамил. Кемгә балны бирәбез? Ярый, минемчә киләсе фото, сүрәт. Зяп Лайф.
Бір шақ басуында үрген сиыр үйге тезірек қойта. Машинадан да тезірек бұғай. Давам етеміз обана. Ауыл председателінің яңа кортежі Toyota Корова. Карантин. Аяқларым ауырта, бүтінлей вообще никак. Карантин. Тағын нендей вариантлар бар егітлер, қызлар. Или олыштырабыз мы фотосуретні? А? Татарша нешік бұл Айылнұр? Әдегіз, кеттік шайтан тояқлары. Матурам, сен чошылай зоқ барасың? Sana aytınıdır sıyır aldı. Міне шундай версия бар. Рамил, сен нендей версия болды әлі? Әйе. Сен қышқырған едің нәрседір. Yok да? Илнұр ғана қышқырды. Әйдегіз, замба. Нексіз менің қатымнымын мұнда қушасы се? Матурам, сен қояқ барыйсың? Ну motorum. Шайтан тояқлары, рахмет. Так, бұлды бұғай бұ, да? Бұлды ма? Әйдегіз, келесі фотосурет. Нәрсе ол? Кім башлайды? Әйдегіз, Зяплаев, сіздің комментарийіңіз. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Бик матур. Обана, әйде. Қарағыз, нешік мен құлсыз ере алам, қарағыз. Рахмет. Тіке бұрышлар. Опа, şidik. Замба. Урыс келе! А? Сіздің вариант? Әйде, Илнұр. Татарша айтсаң күлірлер еді. Василь Гейш Қозанға бара. Yok екен. Күлмәделер. Ярый. Келесі сурет ме? Или тоғым варианттар бар ма? Әйдегіз, келесі фотосурет. Ой, кімнің аватаркасы? Ой. Микрофон бермәделер мұңа. Шайтан тояқлары. Әйдегіз, обана. Мен көрем, бешілер көрем. Сен тігі шақта да көрдің, молодец. Обана болды бұл. Әйдегіз. О, моя прелесть. Карантин, рахмет. Замба. Колобок, мен сені ашым. Кім нәрсе әдебиетте оқи қазір? Нендей әкиятлер. Тағым бар ма вариантлар, командалар? Бәлкі залда бірер вариант бар, қызық. Сізде бар вариант? Тоқтағыз, башта замбыны тыңлайбыз. Мишерлер совсем разленились инде, Мишерлер. Киттік. Ойнар бәрәңді, тұт. Тіке бір ұшылар. Рахмет. Әйдегіз, тағым вариантлар бар ма? Или жюри ағзаларынан тыңлайбыз ма? Әйде, Илнұр, сіздің вариантыңыз. Илгиз, әйде. Динар Билялов күпме төледі сеңа? Yok, төлемеді әлбәтті енді. Яры, тағым фотосуретлер бар ма біздің? Тағым бар, міне, тағым бірсе, әйдегіз қарайбыз. Нәрсе болды бұл? Бір ортығыздан үйрейсіз. Яры, әйде, карантин. Класс алдында соғызын ойшқаш. Шулай.
Класс алдында сағызны ашқаш. Яңа пашканы ашасың, и сразу шундай көзләр. Зяплайф әйдәгіз. What the fuck say? Лилия бүгін жырлый прям, молодец. Девам итәбіз. Әйдәгіз шайтан тояклары. Менә хәзер кызык түгел. Әйдәгіз обана. Selfie, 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 selfie. Молодцы. Селфи. Тәш. Тағын вариантлар бар ма? Тағын фото сүрәтләр бар ма біздің? Юк бүтән. Юк, все бітті, да? Юк, әдәгі сұңғы. Жауап ие. О, халал кіші. Ну әдәгіз, тәкәбірішлар. Сұңғы, міне сұңғы жауап, әдәгіз. Сарыбай, синең артыңнан килгәннәр. Міне шулай, дуслар, кім оңлады шул күлді, кім оңламады шул күлмәді. Олқышлар командаларға, олқышлар, чөнки бу разминка, бик ауыр бәйге, импровизация. Шулай иттереп, дуслар, разминка бәйгесе тәмамланды. Хәзер инде әлбәттә без жюри әгъзаларына карыйбыз. Алар инде әлбәттә үзләренең нәтиҗәләрен әйтәләр. Нинди баллар разминка өчен командаларга. Ну, шул вакытта әйдәгез командалар залга алкышлар берик алар. Алар күлделәр. Сезнең мәзәкләрегездән. Афарин, рәхмәт. Жюри әгъзалары әзерме? Әйдәгез, киттек. Так, ничек? Ну, менә булай да. Тәкәббүрчләр. 4-3-3-3-4. Сіз аңладығыз да, тәкәббүрчләр теге яктан түгел, менә монда торалар алар. Все, отлично. Дәвам итәбез. Замба. 3-3-3-3-4. Карантин. 3-3-3-3-4. Обана. 5-4-5-5-5. Все, Илнур, жетті, тынычлан. Дәвам итәбез. Зяплайф. 5-4-4-4-5. Хаминде әлбәттә шайтан таяклары. Бүтін жюри әгъзалары 4 балл куялар шайтан таякларына. Зур рәхмәт. Моның белән без командаларга рәхмәт дип кулис артына озатабыз. Рәхмәт. Командалар әзерләнәбез.